Türkiye Boş Kalası Ankara'da 13 saat. İsenmisiz muhterem tыңлаучылар. Бүгін 2026 елның 14 июль сейшәмбе көне. Сіз турыдан-туры эфирда Türkiye Ovası Радиосының татар тіліндегі тапшыруларын тыңлайсыз. Тапшыруыбыздың бүгінгі шығарылышында соңғы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән төрки дөньяның мәдәни мирасы язмаларын тәкъдим итәрбез. Соңғы хәбәрләр. Türkiye İlbaşı Recep Tayyip Erdoğan Katar'a bара. İlbaşı idarəsindən ясалган белдерүдә İlbaşı хөрмәтле Recep Tayyip Erdoğan Катар дәүләте әмире Шейх Хамад бин Халифа Әл-Таниның вафаты аркасында 2026 елның 14 июлендә Катарга кайгы уртаклашу сәфәре кылачак дип әйтелде. Озак вакыт дәваланган элеккеге Катар әмире Шейх Хамад бин Халифа Әл-Тани якшәмбе көнне 74 яшендә вафат булды һәм Дохада җирләнде. Шейх Хамадның вафаты аркасында ил күләмендә 4 көнлек рәсми матәм игълан ителде. 1995 елдан алып 2013-кә кадәр дәүләт белән җитәкләгән әмир Шейх Хамад бин Халифа Әл-Тани 2013 елның июнендә хакимиятне үз теләге белән улы Шейх Тәмим бин Хамад Әл-Танига тапшырды. Türkiye İlbaşı Recep Tayyip Erdoğan Pakistan саклану көчләре һәм җир өсте көчләре командиры маршал Сейд Асим Мөнирне кабул итте. Анкара аэропортындагы кабул итү матбугатка ябык рәвештә үтте. Кабул итүдә Илбашы урынбасары Җәүдәт Йылмаз, гомум штаб башлыгы армия генералы Сәлчук Байрактар улы һәм милли күзләү оешмасы башлыгы Ибраһим Калын да катнашты. Türkiye һәм Мисыр саклану сәнәгатендә тыгызрак хезмәттәшлек өчен кыса булдыру турында ният хатына кул куйдылар. Türkiye'нең саклану сәнәгате гомумсәр катибы Халюк Гөргүн Мисыр саклану министры генерал-полковник Эшреф Салям Захирны Анкарада кабул итте. Сөйләшүдә саклану сәнәгате өлкәсендә хезмәттәшлек мөмкинлекләре һәм бергәләп мөмкинлекләрне үстерү өлкәләре турында фикер алыштылар. Гөргүн килешүнең киләчәк хезмәттәшлек өчен нигез билгеләячәген белдерде. Ул шулай ук саклану сәнәгате өлкәсендә тирәнрәк хезмәттәшлек төбәк иминлегенә өлеш кертәчәген өстәде. Америка Кушма Штатлары Иранның яр буе саклануына каршы 5 сәгатьлек хәрби операция башлатты. Бу якын көнчыгыштагы конфликтны тирәнәйтте. АКШ үзәк командирлыгы төгәл идарә ителә торган бомбаларны кулланып Иранның диңгез мөмкинлекләрен, яр буе саклану системаларын һәм актив ракета белән пилотсыз очкыч базаларын максат итеп алуын ачыклады. Командирлык турдан-туры хәрби конфликт яңадан башланганнан соң 3нче төнрәттән ут ачу Иранның Ормуз бугазына стратегик ирешүен системалы рәвештә бетерүне максат итеп куя дип белдерде. Аерым бер хәбәрдә Иран матбугат чаралары инкыйлабчы гвардияның Бахрейн, Иордания һәм Кувейттагы АКШ белән бәйле объектларга каршы җавап һөҗүмнәре башлавын җиткерде. Аерым бер белдерүдә АКШ илбашы Дональд Трамп Техран җитәкчелеге белән дипломатик килешү әле дә мөмкин дип белдерде. Израиль саклану министры Исраиль Кац Газзадагы киң җимерүнең үзен яхшы хис иттерүен белдерде һәм моның төбәк куркынычларын бетерү өчен максатчан сәясәт нәтиҗәсе булуын өстәде. Израильнең 14нче каналы күрсәткән Газза төньягына экскурсия вакытында Кац 3 яңа Израиль хәрби иминлек бүлекчәсе булдыру планын ачыклады. Израильнең вакытлыча һөҗүмнәрдән төбәкне даими басып алуга стратегик күчүен ассызыклады. Украина 9 партнер ил белән теләкләр коалициясе дип аталган яңа уртак ракета саклану иттифакын төзеде. Дания, Франция, Германия, Италия, Нидерланд, Норвегия, Испания, Швеция, Украина һәм Бөек Британия җитәкчеләре тарафыннан саф саклану инициативасы дип сүрәтләнгән коалиция киләсе куркынычларны киметү һәм тәэсирсез хәлгә китерү сәләтенә ия булган интеграцияләнгән саклану шелтәрен булдыру юлы белән Европаны саклауны максат итеп куя. Аның төп максаты уртак ракета саклану системаларын үстерүне тизләтү, техник стандартларны һәм оператив планнарны берләштереп, беренче актив саклану шелтәрләрен эшләтеп җибәрү. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Овасы Радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы.
Кай вакыт җирлекне аңлау өчен аның тауларына гына карау җитми. Кайчак халыкның рухын аңлау өчен тарих китапларының битләрен актару гына җитми. Чөнки кайбер истәлекләр ташта түгел, җептә. Кайбер хикәяләр язу аша түгел, төеннәр аша төзелә. Бүген программабызда без төрки дөньясының иң тыныч, ләкин иң тирән мәгънәле хикәя сөйләүчеләренең берсе Келәмне тыңларбыз. Дала җилләрен, күченү юлларының сабырлыгын һәм ватан булдыру теләген үз эченә алган Келәм төрки дөньядагы гади әйбер генә түгел, бу тормышның өзек язылган истәлеге. Һәр төен бер истәлек, һәр төс бер хис саклый. Туу шатлыгы һәм аерылу кайгысы Келәмгә теркәлгән. Күчмә тормыш җимеше буларак Төркстан далаларында туган Келәм чатырларының идәненә, диварына һәм тын гына сөйләүчесенә әйләнгән. Ул кешеләрне салкыннан саклаган, шул ук вакытта аларга үз милләтләре белән берлектә булу хисе биргән. Бу тирән тамырлы традициянең иң борынгы шаһитләренең берсе безнең эрага кадәр 5нче гасырга караучы Алтай тауларының Пазырык Келәме. Ат һәм булан фигуралары белән бизәлгән бу уникаль әсәр төрки дала эстетикасының тирәнлеген бүгенге көнгә кадәр китереп җиткерә. Төркстаннан Анадолуга, Кавказга һәм киңрәк төрки географик төбәккә вакыт узу белән таралган келәм туку традициясе Сәлҗүкле һәм Госманлы чорларында төп сәнгать төренә үрелгән. Келәмгә карасаң, син йорт кына түгел, дөнья күрәсең. Чөнки төркиләрнең келәмнәрендә һәр мотив сүз, һәр бизәк җөмлә. Тормыш агачы мотивы тормышның дәвамлылыгын һәм тамырлар белән күк арасындагы бәйләнешне символлаштыра. Ул кешелекнең җир белән бәйләнешен дә мәңгелеккә таба яшәү юлын да күрсәтә. Сарык мөгезе мотивы көчне генә түгел, муллыкны, уңдырышлылыкны һәм тормышның дәвамлылыгын да символлаштыра. Күчмә мәдәнияттә изге урын алып торган хайван билгесен йөрткән бу мотив шулай ук киләчәк өчен тыныч догада. Кулы билендә мотивы хатын-кызны, уңдырышлылыкны, хезмәтне һәм тормышны тәэмин итүче күренмәгән көчне символлаштыра. Келәмнәрнең төсләре дә мотивлары кебек үк мәгънәле. Кызыл төс тормышны һәм батырлыкны, зәңгәр төс күкне һәм саклауны, кара тирәнлекне һәм ак сафлыкны символлаштыра. Төрки дөньясында келәм туку һөнәрчелек кенә түгел, буыннан буынга күчеп килгән юла. Хатын-кызлар төеннәре белән җепләрне генә түгел, гаиләләренең тарихларын да бәйли. Шуңа күрә келәмнең шикләре тормыш шикләрен, үзәк өлеше тормышның үзен символлаштыра. Келәм эстетик әйбердән дә күбрәк. Ул төрки дөньясының дөньяга карашын чагылдырган тын хәтер. Анадолу бирәк тә Сәлҗүкле һәм Госманлы чорларында төрек келәм тукуының иң мөһим үзәкләренең берсенә әйләнә. Кония, Ушак, Бергама, Сивас һәм Хәрәкә кебек җирлекләр келәмнәр тукылган урыннар гына түгел, бу сәнгать чәчәк аткан мәдәни үзәкләр дә булган. Һәр төбәк үзенең табигатен һәм яшәү рәвешен үз бизәкләрендә чагылдырган. Хәрәкә келәмнәре үзенең нәфис осталыгы һәм югары төен тыгызлыгы белән сарай эстетикасын чагылдырса, йөрек келәмнәре иреклерәк һәм күбрәк геометрик бизәкләре белән күчмә тормышның гадилеген һәм табигыйлыгын чагылдыра. Төрки дөньяның төрле төбәкләрендә келәм тукымасы бер үк тамырдан килеп чыккан бай традиция. Төркмәнстан келәмнәре куе кызыл төсләре һәм тыгыз үрелүе белән, Бохара келәмнәре геометрик бизәкләре белән, Азәрбайҗан келәмнәре төсле һәм хикәяләүчән мотивлары белән аерылып тора. Шулай да аларның барысын да берләштерә торган уртак кыйммәт, сабырлык һәм тырыш хезмәт. Һәр келәм айлар, хәтта еллар дәвамында тупланган хезмәт нәтиҗәсе вакытка тын гына җавап бирә. Бүгенге көндә келәмнәр бизәк әйбере буларак каралса да, төрки дөньясында әле дә тере мәдәният булып тора. Ул һәр төендә кеше хезмәтен һәм һәр үрнәктә үткәннең эзләрен һәм уртак хәтерне йөртә.
Хәзер туктыйк та уйланыйк. Без утырган, йөргән яки бизәк дип кенә караган бу келәмнәр чынлыкта нинди тарихларын аңлата? Аларның җөйләренә нинди дала җиле сеңеп калган? Алар эчендә нинди хатын-кыз кулы, нинди бала елмаюы, нинди күченү арганлыгы яшеренгән? Җавап бәлки бик гадидер. Келәм идәнгә җәелгән төрки дөнья истәлеге һәм без бу истәлек белән яшибез. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Татарстан хәбәрләре. Мактарам тыңлаучылар, узган ток-шоуыбызда без Татарстан башкаласы Казаннан ток-шоуларын алып баручы Болгар радиосы журналисты Фаил Гыймадовның Төркиянең Эге диңгезе төбәгендә урнашкан Гөрсу татар авылы турындагы язмасы белән таныштыра башлаган идек. Төркиянең көнбатышында, Маниса вилаятының Алай шәһәр илчәсендә районында урнашкан Гөрсу татар авылында яшәүче Исхак Кайдан һәм башка милләттәшләребез белән күрешеп сөйләшкән татар журналисты Фаил Гыймадовның уй-фикерләрен һәм тәэсирләрен тыңларга дәвам итәбез. Гөрсу дигән татар авылының урамнарын берничә тапкыр урадым, сакланып, телефоныма, видеога, фотога төшердем. Мәчете, авылы, басулары, йөзем бакчалары, зәйтүн бакчалары, искиткеч матур, шулкадәр күркәм, тәрбияләнгән, каралган әйме, тизек-тизек матур йортлар. Әлбәттә, инде һәр авылда булган кебек караучысыз ташландыклар да бар, чөнки безнең Татарстаныбыздагы татар авылларында, гомумән хәзер глобализация заманында, урбанизация вакытында авылдан китүчеләр дә бар. Монсы да күңелемне җәлеп итте. Ләкин авылда төпле эш яраткан, хезмәт яраткан кешеләр яши. Чөнки менә фермерлар дип әйтәләр бездә әйме, тракторлар, махсус җирне эшкәртә торган җайланмалар, тизек 2 катлы йортлар шактый. Бу димәк татар авылында эшсөяр, уңган булган милләттәшләрем яши һәм алар белән аралашу, үз туган телебездә сөйләшү, бу да инде минем өчен бик онытылмас бер вакыйга. Без шәхсән Исхак абыйларда яшәдек, ул инде безне бик кочак җәеп кунакчыл булып каршы алды, үз өендә безне яшәтте, үзләре әзерләгән ризыклар белән сыйлады. Ул чын мәгънәсендә җир кешесе, үз эшен яраткан, үзенең үстергән иземнәре, басулары белән таныштырды, авыл тарихы турында сөйләде. Дусларым, бу изем басуы һәм шушы изем басуы яныннан узганда, шушы изем басуларының хуҗасы Исхак абый. Ул изем басуларын күрүгә үк, агачларын күрүгә эшли башлый, эшләргә керешә. Аларны тәрбияли башлый, менә шулай тәпшиш тарта башлый. Исхак абый, хәерле көн, исәнмесез? Шөкер. Сез изем үстерүгә шөгыльләнәсез. Үстерәбез. Булай тегәбез. Bunlar әле дәликанлы. Аннар өчен булган кеше була. Кеше кебек инде. Тәрбияләргә кирәк. Яратканны сизәләрме алар? Яратканны тәрбияләргә. Таbii. Шулай? Нәстәкәй яраткан кешене бәянми ки, караганны, моны карадığın zaman нишәҗәк? Бу да сине карыйҗак. Сез ничә яшьтән бирле инде менә шулай итеп йөземнәрне яратып үстерәсез? İlkokul zamanları 8-10 yaşından beri işleyilgen işlerini işlete başladılar. Alıştırmak için. Sizin әти-әниегез алайса үстерә. Алардан калды инде сезгә, Tabii. Мирас булып калды. Tabii. Машалла. Bizden zor buluşular gari. Zorlarımız ürete başladı. Belekeyden ök. Сезнең димәк әти-әниегез дә, абыйларыгыз да шушы Төркиядәге Гөрсу дигән татар авылында туып үстеләр инде, әйме? Шушында яшәделәр, әйме? Әтием монда түлде. Абыем, kardeşlerim монда туып үскән. Әтиегез кайда? Әти Gediz Efendi Köprü. Efendi Köprü авылы, әйме? Аннан күчеп килгәннәр. Ул да Төркиядәге авыл бит инде. Türkiye'de avılı. Монда дим мин Гөрсу авылына. Гөрсүгә. Ondan köçüp kile. Ни өчен күчеп килгәннәр Efendi Köprüннән бирегә? Sıymadık dedi. Yani köbeygenler. Артканнар инде. 28-30 hane veya 20 hane bilen kileler illa 60-70 hanege çıkalar veya 100 hanege sıymagaçtan yartısı bunda kile. Üzlüleri ol yerine. Çünkü anda üskenler, sagınganlar. Mamık üstürdügüz. Susam. Dige üstürdügüz.
mısır, bakla, yani her şeyden ektik. Eng yaxshisi şuşu Bağı da var ya o zamanlar. 5 dönüm, 10 dönüm. yizim bo'ldi endi. Dönüm Siz endi yizimni üstüne buldunuz endi. Bular endi benim için bik qiziq bo'ldi. Bizim için zo'r oshishlar yasadım. Bik zo'r rahmat аңа fursatdan foydalanib, aның gailesine bizni şulay etib qunaq etken için Allah Taala'ны tagын da zo'rlaсын, kütmegen жерден rizqlandırsın. İshaq abi turunda gına biraz silep kiterge tileyim. Aның gailesi, aның 3 balası, 3 kızı var. Әле берсе мәктәптә укый, икесе инде менә уку йортларында укый. Алар да шулай тырыш, уңган булганнар, яшьтән үк хезмәт белән тәрбияләп үскәннәр. Исхак абыйның хәләл җефете, төрек милләтеннән алар дус, тату яшиләр, үзләренең хуҗалыклары, зур хуҗалыклар әйтүемчә үзенең йөзем бакчасы бар. Хуҗалыкларында сыер асрыйлар, куйлары, сарыклары бар, кош-корт асрыйлар. Шулай итеп үзләрен чын экологик продукция белән дә тәэмин итәләр. Безне дә сыйладылар. Үзләре пешергән икмәк, үзләре ясаган катык һәм башкалары шулкадәр тәмле, искиткеч менә үзләре йөземнәреннән, үзләренең зәйтүннәреннән әзерләнгән ризыклар да инде шулай ук безнең табыныбызны бизәде. Sütünden, peynirinden, katığından faydalanmak için aldım. Пенер сыр була инде пенер айым безнеңчә. Сезнең үзегезнең сөт, үзегезнең катык, үзегезнең сыр була инде, әйме? İyi, sıyırdan bulan. Һәм үзегезнең йөзем, İyi. үзегезнең зәйтүн әйме? Köbüsünce bağa yöneldik hazır. Йөзем үстерәсең Yüzüm күбесенчә. üstüremiz. Исхак абыйның балалары белән танышу, аның туганнары белән танышу, шулай ук инде нур өстенә нур булды дияр идем мин. Без инде хәлебездән килгәнчә үзебезнең Татарстаныбыз турында сөйләдек, таныштырдык. Алар кызыксынып, безнең хәтта Габдулла Тукай, аның иҗаты, Шүрәле турында да беләләр икән. Без инде интернеттан карап, Татарстаныбызда Шүрәлегә кайда һәйкәл куелган, Тукайыбызга кайда һәйкәл куелган, аның иҗаты турында Шүрәле әкиятен сөйләгәннән соң аларның күзләре янып торды һәм Татарстаныбыз, безнең туган телебез белән тагын да кызыксынулары көчәйде. Хәтта менә Госман дигән анда Исхак абыйның туганының баласы, һәм аңа 3нче сыйныфта гына укый. Ул инде хәтта Татарстаныбызга килергә, туган телебезне, татар телебезне өйрәнергә анарда шулкадәр стимул булды, теләге туды. Иншалла киләчәктә менә Татарстанга, башкалабыз Казанга килү насыйп булсын аңа, тагын шулай очрашулар насыйп булсын. Шулай безнең араларыбыз эзелмәсен иде милләттәшләребез белән. Шундый күңелле үзара кунакларга ирешеп, үзара мәгълүмат алмашып, телебезне, мәдәниятыбызны, сәнгатебезне саклап, киләчәктә дә шулай матур итеп күрешеп, яшәүләр насыйп булсын иде дигән теләктә дуалар кылып, шундый теләкләр белән мин зур үзем өчен хатирәләр, кызыклы, мавыктыргыч шундый хикәяләр белән үземнең күңелемне, җанымны тулыландырып, әлеге сәфәрләремнән канәгать булып кайттым. Һәм әле бу хатирәләрем турында мин Болгар радиосында да әлбәттә тыңлаучыларыма сөйләрмен. Бәлки әле иншалла китап нәшер итүдә насыйп булыр менә шушы үземнең хатирәләремнән язылган. Чөнки әле киләчәктә дә иншалла Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, тагын әле шундый сәяхәтләр төрек иленә, милләттәшләребез яшәгән авылларга, бистәләргә, шәһәрләргә насыйп булыр иншалла. Temir kapka kimge karar, kimni alıp kimni kiter, temir bilen kaygak barır. Bargan yerinde temirler bilen bir sürü kişiler bulur, kilirler tişiklerini tangır tıngır temirler bilen açarlar, gelip selamlaşırlar. Anlarısın oturup çay içip sohbet ederler. Jalaluddin abi bu şiirlerini, bu jırlarını sizge kim öğretti? Kaydan siz onu? Yediğim ana dayımlar bak da biz toplamayık bulayız. Oturayık bulay, yırlar yırlayık. Elik akılga kelgenler köp de unutup bitirdik hazır. Yaş gitken sayın bazı şeylerini unutabız. Hazır balalar Tatarşa Bizden balalar Tatarşa bilmiyor. bilmiyorlar. Bizden balalar da bunda avulda yetişmedi ama benim kız bile, Kocamalay da bile de Söyleşeler mi? söyleşeler. Benim etiğim bunda sıyır küttüreyalar ya. Abzı var mı baylıkların, turuşların, bay kibik, üzün tuğan, aylar kibik, telin sarı may kibik. Maşallah. Tağı birini jırlagan ediniz әле siz. Tağı birine. Cifek ildim çiten gele, jilbir itergey. Jitti vakitlar kitergey, indini hal itergey.
Машалла, машалла. Насip булсын тагын очрашырга, иншалла. İnşallah. Benim eli ezberimde kübüyü de kübüsün unuttuk. Искә төшеребез әле тагын Алла берсә. Әлбәттә инде минем танышуларым шушы Гөрсу авылында шушында яшәүчеләр белән алар шулай онытылмас вакыйгалар. Һәр кеше белән сөйләшү, һәр кеше турында мин озак итеп сөйли алар идем. Әйтәләр бит әле кеше турында бер китап, бер роман язарга була дип. Менә кыска гына шушы очрашуларым да алар турында мин һәр берсе турында бер тапшыру, радио тапшыру эшли алар идем. Милләт, татар теле һәм дин темаларын яктырткан тапшырулары, шулай ук зур вело сәяхәтләре белән танылу казанган татар журналисты Фаил Гайматовның Төркиядәге Гөрсу татар авылындагы очрашулары турындагы видео язмаларын исә аның социаль медиадагы шәхси сәхифәләреннән дә шул җәптән Фаил Гыймади YouTube адресына да карый аласыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштыруыбызны киләсе сишәмбе көнгә чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Тапшыруларыбызны төгәлләр алдыннан кайбер хәбәрләр кыскача. Төркия ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоğan Катарга бара. Төркия һәм Мисыр саклану сәнәгатендә тыгызрак хезмәттәшлек өчен кыса булдыру турында ният хатына кул куйдылар. Америка Кушма Штатлары Иранның яр буе саклануына каршы 5 сәгатьлек хәрби операция башлатты. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән сау булышабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.